Алдағы сәлемнәребез Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллана. Бүген үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен якташыбыз Ягудин Равиль Бариевич каршылый. Аны матур юбилее белән тормыш иптәше Лилия Рәисовна, кызы Эльнара, кияве Камран, оныклары Медина һәм Алим, кыдагысы Миннегөл Сибгатовна, кыдашасы Эльвира Илшадовна, балалары Малика һәм Малик котлыйлар. Сезгә кайгыртучан, уңган, ягымлы иренә, хатыныгыз юбилей көнегездә, киләчәгегезнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын тели. Һәм бу якты теләкләр белән бергә алдагы шигъри юлларны багышлый. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер үтә, олыгаям димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гырлап торган зур гаилә булды, яшьлектәге корган уябыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә зарланмадык, сайламадык юлның такырын. Сабырлана гына барасың син. Түзем җанга сыя барсы да. Тигез картлык, балаларның бәхете, өмет булып көтә каршыда. Гомере буе булганына риза булып, тир белән тапкан малның гына чын бәхет икәнлеген аңлап, сайлаган юлыннан тайпылмыйча гомер кичерә ул, минем сөекле әткәем. Әниебез белән тигез тормышта күркәм гаилә булып, безне сөендереп яшисез сез. Тату гаилә бәхетен тулыландырып, Ходай сезгә мине, балагызны биргән. Кичкенәдән хезмәт сөяргә, кешеләргә ярдәмчел булырга, илгә көнгә игелек кылырга өйрәтеп үстердегез. Әтием бик тырыш кеше. Әниемнең терәге, ярдәмчесе ул. Әни дә аның безнең өчен иң кадерле, олы булуын, хөрмәткә лаеклы зат булуын раслап, үзе дә аны олылап яши. Шуңа да Аллага шөкер, йортыбызда тынычлык, иминлек хөкем сөрә. Кадер-хөрмәт сиңа насыйп булсын. Нурлар шәшсен һәр чак йөзләрең. Сау-сәламәт, бергәләшеп узык, сикәлтәле тормыш елларын. Менә тагын бер ел үтеп бара әткәй, якынайтып гомер күзләрен. Тыныч күзләр килсен әтикаем, котлы булсын туган көннәрең. Безнең өчен һәр вакыт үрнәк, безнең өчен һәр вакыт кирәк. Гомер юлыбызда син бит әткәй, таянырдай ныклы тал тирәк. Тырыш синең уста кулларың, матур эзле үткән юлларың. Барча туганнарга, якыннарга һәр чак изге синең уйларың. Кадерле кодабыз, истәлекле юбилеең котлы булсын. Гаиләңне, якыннарыңны кадерләп яшисең. Туганнарың өчен ышаныч һәм таяныч син. Без сине кешелекле булуың өчен, гадилегең, җитезлегең, уңганлыгың, олы җанлы, киң күңелле, бал корты кебек эш сөючән булганың өчен яратабыз. Син безнең өчен утта янмый, суда батмый торган чын ир кеше. Кадерле кодабыз, яңа үрләр яулап яшәр өчен арта барсын дәрман көчләрең. Туган көндә сүнмәс яшәү дәрте, озын гомер сиңа теләгем. Кадерле Равиль Бариевич, якыннарыгызның матур теләкләрен күркәм җырда дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Кояш көлә, үрдей сине мине. Кышлар сайрый, мактыйлар армый талмый, җиргә бүген туган кешене. Һәр
Алдагы котлау хатыбыз Кабат Равиль Бариевич Яготинга багышлана. Матур, 2 бишлеле туган көне белән каенанасы Тәскирә Юсуповна, Тольятти шәһәреннән балдызы Гөлнара, тормыш иптәше Александр, балалары Марат һәм Денис, Сызрань шәһәреннән Шурина Шәфик, тормыш иптәше Эльмира, балалары Алина һәм Динар котлыйлар. Кадерле киявебез безнең, күркәм юбилеяң котлы булсын. Синең олы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә кояш җылысы. Туганнарыңа шәфкатьлелек, ярдәмчеллек хисләре урын алган. Без синең уңган, һәр кешегә ярдәмең кызганмый, бар эшне җиренә җиткереп эшли белүеңә гел сокланып яшибез. Якын туганнарыңның игелеген күреп, Аллаһы Тәгалә алдагы көннәрдә дә озын гомерләр, бар эшләреңдә дә уңышлар белән яшәргә насыйп итсен. Һәр вакытта да шундый игелекле, сабыр, матур, киң йөрәкле кеше булып кал. Җылы язлар килгән чакта йөрәккә сөю дәшә. Син дә шулай гомер буе сөелеп яшә. Кояш кешеләр йөзенә елмаю булып куна. Син дә яшә бу дөньяда бәхетле булып кына. Синең алда әле иксез-шиксез юллар, үтәсе дә әле үтәсе. Айлы булсын гомер кичләрең, якты булсын таңнар иртәсе. Сиңа әле дөнья көтәсе. Юлларыңда уңыш юлдаш булсын, бәхет кошы булсын иңеңдә. Күңелеңне сөю назлап торсын, һәм сүнмәсен өмет күгендә. Без телибез сиңа көннәрнең яктысын, төннәрнең айлысын, күрмәсен башкаең ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Һәр вакытта да шулай булсын иде дигән теләктә, алдагы күңелле җырыбызга күчәбез. Ул инде сезгә, Равиль Бариевич, якыннарыгызның музыкаль бүләге булыр. Чакырырсың дип көтсәм,
Кабат Равил Валеевич Ягудинга дип багышланган хатны ачып укып китә. Бу юлы авылдашлары, гаилә дуслары Файзуллиннар, Наил, тормыш иптәше Розалия, балалары Ринат һәм Раил күңел түрләреннән чыккан изге теләкләрен җиткерәләр. Дуслар бу тормышта санаулы була диләр. Равил Валеевич шикелле кеше безнең дуслар санында булуы белән без хаклы килеш горурланабыз. Авыр чагында ул гел ярдәм кулы суза. Шатлыкларында чын күңелдән шатлана белә. Аның гаиләсе дә бик матур. Хатыны Лилия уңган, тырыш. Балалары тәртипле, ә инде оныклары алар өчен сөеп туймаслык гүзәл чәчкәләр булдылар. Дустыбызга мал теләргә артык кирәкмәс. Шөкер, тормышы төгәл. Анарга һәм гаилә әгъзаларына без бары саулык телибез. Ике бишле синең өчен хаклы килеш куелган билгеләр. Дуслар була бик күп төрле. Син бездә кадерлесе. Төрле чакта безнең өчен бары үрнәк өлгесе. Киңәшләрең алтын синең, ярдәмең саналгысыз. Ярый әле тормышта сез, безнең дусларың барсыз. Котлы булсын юбилеең, бәхеткә күмелеп яшә. Якыннарың һәр чак синең, булсыннар ул янәшә. Эшләрең гел үргә генә, үрелсен кадерлебез. Сиңа олы шатлыкларны, дустыбыз, без телибез. Хөрмәтле Равил Валеевич, ихлас күңелдән дуслык хисегезнең артканнан теләп, бүген юбилеегыз белән котлыйбыз һәм үз чиратыбыздан кушылып, матур җыр сезгә бүләккә юллыйбыз.
Шуның белән тапшыруыбыз азагына якынлашты. Кабат барчагызны да Җиңү бәйрәме көне белән котлыйм. Киләсе очрашларга кадәр. Пока-пока.